Ні разу зашить маялман. Буда, иркан. Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татар бию сәнгате, аның үсеш юллары, татар милли костюмнары һәм төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең биюләрендәге үзенчәлекләр хакында. Гасырлар төпкелендә туып, йөзәр еллар аша узган татар халык биюе милли мәдәниятебезнең уникаль коды булып тора. Вакытлар үзгәрсә дә, ул халыкның тарихын, холкын, горыф-гадәтләрен саклый. Юкка гына биюне милләтнең йөзе дип әйтмиләр. Ул халыкның үзе һәм аның дөньяга карашы турындагы мәгълүматны саклый. Чыннан да, бию ул бик үзенчәлекле сәнгать. Ирек, рух, матурлык һәм талант бердәмлеге. Биюләрдәге ритм, уен хәрәкәтләр аша кешенең яки айрым халыкның уй-фикерләре, эчке халәте, өмет, ышанычлары чагыла. Һәр бию айрым әсәр кебек, һәр хәрәкәтнең үз мәгънәсе бар. Татар халык биюләре нәфислеге, затлылыгы, зирәк һәм тыйнак булуы белән үзенә җәлеп итә. Борынгы заманда исә татар биюләре йола характерында булган. Алар шаманнарның ритуаль гамәлләре белән турыдан-туры бәйләнгән. Һәр хәрәкәттә төрле хайваннар һәм кошлар сурәте чагылган. Ул хәрәкәтләрнең кайберләре әлегәчә сакланып калган. Татар биюләре киң җәмәгатьчелектә 20-нче гасыр башында популярлаша башлый. Аңа кадәр биюне тыярга тырышалар, чөнки ул дини күзлектән тыелган гамәл булып санала. Билгеле булганча, Октябрь революциясеннән соң әдәбият, фән, сәнгать яңача үсеш ала. Әлеге үзгәрешләр татар биюенә дә кагылмыйча калмый. Хәрәкәтләр кыюлана, сулыш иркенәя, тамашачылар өчен биюче төркемнәр оеша. Татар фольклор сәнгатен өйрәнүче һәм татар бию сәнгатенә яңалык кертүче булып балетмейстер Гай Таһиров санала. 1931 елда ул татар милли фольклорын тикшерү буенча фәнни экспедиция составына керә. Гади кешеләрнең бию хәрәкәтләрен өйрәнә, язып ала. Шул экспедиция традицион татар биюенең нигезе булган яңа хореографик комбинацияләр барлыкка китерүдә зур роль уйный. Биюләрдә татарларның милли үзенчәлеге ачык чагыла. Алар халыкка хас булган дәрт, җитезлек белән башкарыла. Бер генә милли бәйрәм йолалар да биюләрсез үтми. Сабантуй, яшьләр туе, Нәүрүз һәм башка бәйрәмнәрнең бизәге, җаны дәртле биюләр. Татар халкының күңелендә һәр вакыт биюгә ихтыяҗ яши. Бигрәк тә бәхетле чакларда, күңел күтәренкелегендә кеше биюгә тартыла. Ноябрьнең 1 атнасында Кариев театрында педагоглар һәм хореографлар өчен татар биюнең үзенчәлекләрен өйрәтүче Әйдә бас остаханәсе узды. Татар халык бию бүгенгесе көндә популярмы? Ул өйрәнеләме? Аның киләчәге нинди булыр? Россиянең 6 төбәгеннән килгән экспертлар шушы сорауларны кабыргасы белән куйды. Безнең иң зур проблемаларыбызның берсе, без халкыбызның төрле этник төркемнәренә хас булган фольклор биюләрен җыгарбыз һәм аларның күбесен белмибез, күрмибез. Кызганычка каршы бу иң зур мәсьәләләрнең берсе һәм иң борчыганы әлеге биюләрне биюче буын инде китеп бара. Алар да бик санлы гына калдылар. Икенчесе, бу биюләрне җыючы, өйрәнүче, аларны беркадәр гамәлгә куючы белгечләр юк. Ул белгечләрне әзерләү системасы уйланылмаган. Миңа калса, безнең бу турыда 10 элеккә, 15 ел элек сүз кузгатты. Миңа калса, Мәдәният институтында махсус татар бию кафедрасы булдырмый, без бу проблемадан чыга алмаячакбыз. Кайчакта тарихчылар халыкны төрле этник төркемнәргә бүлеп карауга каршы төшә. Янәсе, бу милләтне таркатуга гына китерә. Тик мисал өчен Казан татарларының мәдәнияте Әстерхан татарларыннан нык аерыла. Бу әлегедә баягы биюдә дә чагыла. Булай берләштерү мөһим милли элементларны дөнья буйлап сибелеп яшәүче татарның мәдәни байлыгын югалтуга китермәсме? Биюле бәйле фестивальләребез юк диләр. Zamanında bir farklı biюләр кабышы фестиваль бөтенләй юк. Zamanında 2008 yılda başlanıp gitken bütün Россия Tögürək festivalinde biz bir zor ağırlık bilen
folklor bilimlari nominatsiyasini kiritgan edik. Hem o en ağır nominatsiyalardan birisi 23, çünkü bizning tumanlarda ishlab kelayotgan totar xayriya turkumlari ular boshqacha jir hambiyu ansamblining repertuaridan bir qadar o'zgartirilgan, bir qadar joylashtirilgan buyumlar bilan namoyish o'zlarining shirli buyumlari sahnaga ulgurish masalasi o'yinda chetda qoladi, ham olimlarning alan metodikasida yo'q. Конференция барышында кат-кат халык биюләре ул матди булмаган мирас дип ассызыкланды. Ягъни гасырлардан гасырга, буыннан буынга күчеп, сакланып калган милли байлыкның кыйммәте шул дәрәҗәдә югары ки, аны хәтта бәяләп бетереп булмый. Беренчедән әйтәсем килә, безнең татар биюне бүләргә кирәк. Мин конференцияларда катнашканда консерваториядә проблемаларны сөйләгәндә, Фанзилә Хакимовна сөйләп дөрес әйтте, шуның проблемалары бар. Шул проблемаларны сөйләгәндә газетка язылар, Давлет Умеров әйтте, татарский народный танец отстает от татарской народной музыки. Разве я так говорю? Мин бит улай әйтмәдем. Беренчедән, татар иҗатында бүләргә кирәк. Бар сәнгать эшлекләре. Есть образование, Магариф, а есть еще фән. Это наука. Наука. Вот то, что я говорю, то, что Фанзиля Хакимовна говорит, это наука. И вот эти три ноги, которые должны крепко стоять. Если нету науки, конечно же, не будет и образования. Һәм әлбәттә, фән белән белем бирү булмаган җирдә бию дә була алмый. Халык авыз иҗаты да сакланмый. Конференция азагында ясалган төп нәтиҗәләр дә шушлар иде. Халык биюләре барысы да гадәттә милли киемнәрдән башкарыла. Татар милли костюмын шундук айырып алырга мөмкин. Татарларның шигүле күлмәкләре, бишмәт кәзәкиләре һәм читекләре күзгә ташланып тора. Татар милли киемнәрендә ачык төсләр өстенлек итә. Хатын-кыз киеме ир-атларныкы белән чагыштырганда шактый бай. Бөтен халыкларның милли киемнәренә хас булган күлмәк, күкрәкчә һәм ыштан татар хатын-кыз киемнәренең дә төп нигезен тәшкил итә. 19 гасыр уртасына кадәр әлеге күлмәкләр җиңел ефәк, йон, мамык яки нәфис парча тукмалардан тегелгән. Декоратив бизәкләр булып, төрле төсләрдәге ефәк һәм атлас тасмалар, челтәрләр, укалы тасмалар һәм чуклар хезмәт иткән. Ал япкыч, ал чүпрәк яки ал япма 19 гасыр ахыры, 20 йөз башында киң кулланыла. Бизәкләп өйдә тукылган ал япкычны күлмәк өстеннән япканнар. Ул күлмәктән кыскарак булган. Татар хатын-кызлары бизәнү әйберләренә аеруча да зур игътибар бирә. Үрелгән чәч тылымнарындагы чулпылар, калын көмеш беләзекләр, тәңкәләр төзеп эшләнгән алкалар, күз явын алырдай муенсалар, асыл ташлар белән бизәлгән хәситәләр шул хакта сөйли. Татар ир-атларының шулай ук төп традицион кием элементларынан берсе билбау. Аны әзәр дип тә атап йөртәләр. Билбау укалы, бәрхет, көмеш пластинкалы булырга мөмкин. Зур көмеш пирәшкә һәм ташлар белән бизәлгән билбау кәмәр дип йөртелә. Ир-атларның баш киемнәре йортта, кешелеккә, өйдә, урамда кия торганнарга бүленә. Өйдә түбәтәй, урамга түбәтәй өстеннән тукыма яки мех бүрек, киездән баскан тула эшләпә кигән. Түбәтәйнең борынгыдан килә торган формасы 4 чөйдән ярым түгәрәк ясап киселә. Соңрак Казан татарларында өсте тигез каты кырыйлы кәләпүш барлыкка килә. Ул терек ислам традицияләре йогынтысында туа. 20 йөз башында кара бәрхет кәләпүш татар яшьләре һәм зыялылары арасында гаять киң тарала. Традицион татар ир-ат һәм хатын-кызларның аяк киеме, читекләр бер-берсеннән кайбер элементлары белән генә аерыла. Декоратив бизәлеше, былтыр киңлеге, үкчә биеклеге. Шулай ук татар туфлиләре булып саналган башмакларны да әйтеп үтәргә кирәк. Ул да күннән эшләнә, шигүле бизәкләр белән бизәлә. Стаханәдә татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш балетмейстеры Райла Гарипова үзенең эш тәҗрибәсе, үзе куйган биюләрнең тарихы белән уртаклашты. Район от района отличается. И даже сейчас, вот, допустим, много проектов я работаю, я говорю, вы в каком районе живете? Да, в Молодыжском. А что у вас есть? Нет, да, в Молодыжском интересно, там реакция. Замечательно. Вот, знаете, вот рваните в какую-то деревню, и вы там найдете кладезь, я вас уверяю. Кто этим интересуется, кому это интересно и кто хочет это познать.
А то, что татарский, надо быть внутри. И иметь этот стержень и уметь его показать, и нести это. Можно кучу движений наделать, но это не будет татарским танцем. Можно ни одно движение не сделать в танце, но он будет татарский танец. Халық авыз ижатын саклау өлкәсендә Татарстанның мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләр саклау ресурс үзәге дә үз өлешен кертә. Maddi olmadan miras gibi. Ama нәрсә керәсен, bu фольклор, әлбәттә, исполнительский искусство дип атыйбыз инде, ул өлешкә кертәбез. Татар халык беймен, maddi olmadan miras турында бераз сезгә киңрәк мәгълүмат бирәсем килә. Ни өчен менә бу проблема бездә килеп туды? Бу инде Россия күләмендә бөтен ил күләмендә шундый проблема бар. Менә бу maddi olmadan мәдәни мирас ул халык авыз иҗаты, балалар культурасы, уен культурасы, йола культурасы, димәк, фольклор бүтән якларын махсус бер реестр булдырып, аларны киләчәк буыннарга тапшырып тора. 2020 елда Россиядә шундый закон кабул ителде. Татар биюенә кагылышлы бүгенге актуаль мәсьәләләрне барладык. Хәзер инде этник төркемнәр бүленеше буенча биюнең аермалыкларын карыйк. Мисал өчен, Әстерхан татарлары биюе. Үзе дә шушы этник төркем вәкиле буларак, Дәүләт Умеров әлеге биюнең серләренә үзе төшендерде. Сохранились в основном свадебные танцы. Свадебные, которые на обрядах вот сейчас, до сегодняшнего дня существуют, но тоже забываются, движения забываются, музыка остается. Әстерхан татарлары дәртле халык. Бу биюләрендә дә шагыла. Җитез, йөгерек, кискен-кисәк хәрәкәтләр ясап биеләр. Естественно, там движения очень такие темпераментные, в отличие от казанских татар. Но у астраханских татар, в отличие от казанских татар, нельзя дотрагиваться до девушки. То парням нельзя трогать девушку. То есть только рядом, как в кавказских танцах. Шигем юк, биредә алган белемнәрен укучылар әле күп тапкырлар, дистә еллар дәвамында кулланырлар. Биюне бармактан сурып булмый, аны тормыштан эзләү, халык язмышына, аның фәлсәфәсенә һәм бигрәк тә намусыңа тәңгәл китерү кирәк. Дигән бию сәнгате үсешенә зур өлеш керткән күренекле шәхес, биюче, хореограф, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе Фәйзи Гаскәров. Чыннан да, халык биюләре милләт язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Һәр биюнең үз эчтәлеге бар, һәр заманның үз сүзе. Татарларның төрле төбәкләргә сибелеп яшәүе исә биюләребезне тагын да байыта. Һәр төбәктә бию хәрәкәтләренең үзенчәлекләре бар. Мәсәлән, Әстерхан, Көрәшен, Пермь, Урал, Себер, Самара һәм Казан татарлары биюләре бер-берсеннән шактый аерыла. Хәтта Татарстанның һәр районында үзләренә генә хас бию элементларын күрергә була. Татар биюенең милли үзенчәлекләре турында РСФСРның атказанган артисты, Дәүләт премиясе лауреаты Владислав Крейгер булай дип яза. Татар биюләре гадәти булмаганча саф, үзенчәлекле һәм колоритлы. Егет һәм кызлар парлап биегәндә наз белән сугарылган лирик сюжет барлыкка килә. Биюнең чын халыкчанлыгы сизелә. Кызларның яулык белән йөзләрен яшереп бии торган хәрәкәте искиткеч матур. Бу үзенә күрә шундый нәзакәтлелек һәм нәфислек белән эшләнә. Кызларда башны боргандагы йомшаклык, егеткә караган чакта тыйнаклык аеруча да сыкландыра. Гадәттә, татар кызлары биюдә чыннан да тыйнак, ялчан булалар. Кул хәрәкәтләре хатын-кыз костюмының атрибутына кергән алъяпкыч яки яулык белән бәйле. Традицион костюмда яулык ул бик мөһим деталь. Хатын-кызның башыннан яулыгын салдырып алу татар халкында аны оятка калдыру саналган. Шуңа күрә еш кына хатын-кызлар куллары белән яулыкларын саклыйлар. Кайвакыт алар оялудан битләрен яулык белән каплый. Шул рәвешле яулык һәр вакыт кулланылышта. Бер кул белән алъяпкыч кырыен, икенче кул белән яулык почмагын тотып, бер юлы яулыкны да алъяпкычны да кулланырга мөмкин. Егетләр биюе исә дәртле, актив, гайрәтле. Аларның ваклап ясалган хәрәкәтләре җиңелчә сикерү һәм тыпырдауга акцент ясап байтыла. Кызлар белән биегәндә егет үзенең ышанычлы, горур, ныклы характерын күрсәтә. Ир егетләр кулларын кызлардан аермалы буларак ирекле тоталар. Куллар артта камзул астындагы билбауда булырга, түбәтәйне тотып торырга яки иң башыннан түбәнрәк тотып, як-якка җәйләргә мөмкин. Ир егетләр һәм кызларның әлеге хәрәкәтләр белән янәшә биюләре искиткеч матур картина тудыра.
Әйдәбас проектының иң актив кунакларының берсе Пермь өлкәсеннән килгән Гөлүзә ханым. Ул үз эшенең чын фанаты, татар халкы өчен янып көеп йөрүче шәхес. Безнең якларда биюләрне салмак бию дип әйтәләр. Салмак. Ул салмак бию әкрен биюдә түгел, дәртле биюдә түгел, менә уртасын алганнар инде аны. Салмак. Мин аны шулай әйтәм, алдык, салдык, киттек. Менә минем өчен салмак бию шулай инде. Түгәрәк уенда төрле этнос төркемнәрен күрдек, нинди татарлар була икәнен белдек. Элек мин уйлый идем, татарлар бөтен җирдә татарлар. Татарча сөйләшәбез, бөтенебез дә бер дип уйлый идем. Түгәрәк уенга эләккәч инде аңлашылды. Без шул хәтле күп икәнбез һәм төрле һәр бер төркеме үзенчәлекле. Без аңладык нәрсә эшләргә кирәген. Без татар булсак та, без Пермь татарлары. Шуңа Пермь татарларының бию хәрәкәтләрен, көйләрен, костюмнарын эзли башладык. Фольклор экспедицияларга чыга башладык. Бик күп йөрдек, бик күп материал җыелды. Гүзәл Шулманлылар Көңгер татарларының Кәтинкә һәм Октябрьск татарларының Кәтикәт биюен күрсәтте. Кәтинкә сүзе Катинка исеменнән алынган. Кәтикәт атамасы Кәтикәти дигәннән килеп чыккан. Гармун сузганда җирле халык шулай дип шаярткан. Biz Güzel Şulman deyip atılabız. Güzel Matur Şulman Kama yılgası. Kama kırımda turğay, şimdi Güzel Şulman kelip çıktı bizning. Biz indi Perim'de урыннаштык. Яшьләр төрле районнардан килгән яшьләр, олар кем укырга килә, кем эшләргә килә, һәм менә талантлы яшьләр бездә җыелалар инде. Инде бу коллективны 11 ел хәзер коллективка мин аны үзем оештырдым. Баштан менә 2 пардан, 3 пардан, хәзер инде 10 парга килеп җиттек, үстек, 12дә булып китәбез. Аллага шөкер, мин үзем оештырып, хәзер үзем алып баручы инде. Җитәкчесе. Ансамбль Пермь татарларының костюмнарын да яңартып тегә, биюләрендә куллана. Әлбәттә, бу бик зур хезмәт. Бер биюне өйрәнеп, сәхнәгә кую өчен 3 ел вакыт таләп ителә. Бөтен материалны бит эшкертергә кирәк, көйләрен аранжировка ясарга кирәк, костюмнарын тектерергә кирәк. Менә без 4 ай безнең сугылды алъяпкычлар Кәтинкә дигән биюгә. Менә 3 ел китте. 10нчы елда без экспедицияга чыккан идек, 16нчы елда без ул номерны күрсәттек. Татар милләтен җырсыз биюсез күз алдына да китереп булмый. Халыкның милли киемнәрен дә нигездә биюләр саклап тора. Милли үзенчәлек дигәндә без биюләрне дә барлыйбыз. Ул хәрәкәтләр аша халык язмышына бәя бирә алабыз, тарихыбызны өйрәнәбез. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшу татар бию сәнгате, аның үсеш юллары, татар милли костюмнары һәм төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең биюләрендәге үзенчәлекләр хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенджеп утмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.